Миңа кияүгә чыксаң беркемнән дә сүз әйттермәм, рәнҗетмәм, гомер буе яратырмын үзеңне. Тормыш иптәше Рафис яшьлектә кәләшенә биргән вәгъдәсен онытмый. 33 ел пар канатларда гомер кичергән Рузина һәм Рафис Якуповлар Яңа Карамалы авылының иң тату гаиләләренең берседер мөгаен. Баштарак инде лента белән картинкалар чиктек. Аккышлар ясадым, тәвә кышлар ясадым. Аннан соң инде менә хәзер глиттерный фоамирангалар ялтыравыклы, шулардан чәчәкләр ясайбыз. Лилияләр, кул эшләре белән инде аннан картиналар, мозаикалар җыябыз. Кызым белән кул эшләре, бәйләмнәр, башмаклар бәйләү, төрле. Сикиядән Яңа Карамалы авылына килен булып төшкәненә 300 елдан артык вакыт узса да, бу еллар бер көн кебек узган да киткән ди Рузина апа. Тормыш иптәше Рафис белән алар капма-каршы характерлы кешеләр. Бәләкәйдән үк бәләкәйдән үк җеп-җирләргә өйрәтте инде. Үзе бел җан җигерләйдерик, бәйләйдерик маскаларына. Безгә бәләкәйдән үк өйрәтте аларны, әнигә рәхмәт. Ходай сынауларны яраткан бәндәмә өйеп бирермен дигән бит. Бу сүзләрнең хаклыгына мин яши ныграк төшендем ди райондашыбыз. Көтеп алган икенче кызлары Илфира генетик чирле булып туа. Ләкин бу гаиләне тагын бер бәхетсезлек көтеп торган икән. Комбайн ремонтлаганда колхозда механизатор булып эшләгән гаилә башлыгының күзенә тимер кисәк чыгышып керә. Бер күзе сукыр кала. Рафис абыйның куллары алтын, өйнең эчендә моторлап үзе эшләгән. Тәрәзә йөзлекләрен, тәрәзәләрне Рузина апа белән икәүләп эшләгәннәр. Якуповлар гаиләсе тырышлыклары белән дан тота. Хуҗалыкларында сыерлары, үгезләре, бозау сарыклары, кошкортлары да шактый. Шуның өстенә хуҗабикә кул эшләренә һәм аш-суга да бик оста. Тортлар белән шөгыльләнәм. Тортларны да үземнең туганнарымның, шуларның балаларына күбрәк, балалар өчен кызларга инде кукла Барби итеп ясайм, малайларга машиналар итеп ясайм. Менә шул үземнекеләргә инде. Алай сату белән шөгыльләнмәйм. Аның өчен бит җиткелекле итеп эшләргә кирәк инде барсында. Атлас лента белән ясалган картиналар, мозаик белән чигелгән рәсемнәр, фоамираннан ясалган чәчәк гөлләр, ленталар белән эшләнгән аккошлар, чигелгән урын-җир япмалары, бәйләм башмаклар, тагын бик күп без исемнәрен белеп бетермәгән матур әйберләр йортта оста куллы пөхтә хуҗабикә яшәвенә ишарәли. Якуповлар гаиләсенә язмыш башка сынаулар әзерләмәсен иде. Бер-берсенең барлыгына куанып, тормыш арбасын икәүләп тарткан Рузина апа белән Рафис абыйның алда сөенечле көннәре күп булсын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.